Тәп-тәти КВН командасы Тизби. ТК команда, залдағы татарлар. Хей! Оға шығарға, тілі командалар. Хоп! Яңа көздердің, дүртіп тиме үйрек. Олағына білер, кім бүгін жеңешек. Исәнбі ТК команда! Сәлем! Сіздің қаршығызда Тизбиден тәп-тәти КВН командасы. Стоп КВН! Siz imgaklar bu jur bilan finalga шығара жиындыңыз мәлі. ТК команда Сафиуллин утыра. Біләсің келсе, Данил, біздің әлі алда көп козырлар бар. Міне мәсәлән Артур. Фазыл, кстати, а как переводится этот пещерак Щушке? Ну, это великий татарский полководец. Мин пещерак Щушке. Понятно вам? Мындай команда белән финалга. Достар, урамда бит яз. Без сезне шундый сагындык. Достар, башлап җибәрәбез. Күз алдыгызга китерегез. Бабай Олимпиада ачылышын карый. Сен нәрсә эшлисең? Мин бит карым. Дәвам итәбез. Күз алдыгызга китерегез. Мөселман егете шушка фермасы янганын карый. Яна! Яна! Яхшы яна! Хәзер дуслар, Татар лигасында бердән-бер тыелган миниатюра. Стоп КВН! Барысы да шықсын әлі. Блин, такой миниатюру испортил. Ну, молодцы! Бүттін шығышны бозып бітірдіңіз, Данил, сен туйдырдың инде. Шығасың да, так, стоп, КВН дейсің. Біләсің келсе алай бүтін кіші айтала. Міне мәсәле Рафаэль. Так, стоп КВН. Көрдің? Лиля. Так, стоп КВН! Аңладың мы? Хәтта Роберт та айта ала. Так, стоп КВН. Нәрсә анда Роберт? Бүтін зал ала айта ала. Айдағызлар, 1, 2, 3. Сен уникаль кіші түгел. Мен уникаль түгел. Біләсің келсе, бұл команда менде генә тора. Нәрсә сен метр скепки, сен ва шигол. Мен шигол түгел. Сен нәрсә бала оқырасың? Сен нәрсә штан қоқырасың? Сен вообще карлик нәрсә оқырасың? Сен нәрсә өзің оқырасың? Русские, которые пришли на татарский КВН. Братцы, славяне, заберите меня из этого зоопарка, не могу я больше! Уф, тіләсәрсі шлегіз мен кеттім. Давам итәбез, дуслар! Көз алдығызға кетірігіз ТМВ каналында разрушитель мифовны түшірділер. Исәннәрміз хәзер дуслар, татарча разрушитель мифов. Әйе, так, беренче хат килде. Әйе, менә әйтәләр бит, әби белән йокласаң, тешсез каласың диләр. Тикшерәбез әйдә. Максим Галкин. Ялган дуслар. Әйе. Так, киләсе хатка күчәбез. Нәрсә дип язалар? Так.
Менә Муншада түнгі 12-ден соң жем пәрилер ұялы диләр. Әйе, мыңа да жауап бар. Рафаэль. Рафаэль Муншада 12 күн буена жықлады. Әйе, Рафаэль, хәлләрең ничек? Әйбәт. Аллаға шүкерме? Астағфирулла! Нәрсәмә, алып китегез! Алып китегез! Уф! Дөрес дуслар, хак. Әйе. Киләсе хатка күчәбез. Так, кәбестә ашасаң күкрәк үсә диләр. Әйдәгез тикшерик. Аша бетер. Яра, оценочный комиссияне кертегез. Так, туктагыз. Сіз менә моны мине тоткалар өчен эшләдегез мени? Әйе. Ay, como pega el corazón, bum, bum, bum. Por cada vez hay salvación, bum, bum, bum. Ya no entiendo la razón. Әйнде шығышыбызны тамамлап, әйтәсе килә дуслар. Менә директор безгә әйтте. Финалга уссагыз, мин сезне тизбидән куам диде. Дуслар, зинһар өчен кеше булырга шанс бирегез әле безгә. Рәхмәт.